Минем ирем гаепле. Бүгүнкү күндө инде сүйлөшө. Оказывается, минем иремне органга алып кайткан булганнар. Аяклары да сынып бурулуп бүткөн иде дей. Сыйырда согоным бар. Хорошо, давай еще один раз правую ногу. Хотя менин өзүмдүн кырфык өзүң көрүп турасың. Һәммәбез көн саен авырлыклар белән очраша. Берәүләр әлеге авырлыкларны җиңеп чыгарга тырышса, кай берәүләр качу юлын карый. Җырчы Ринат Тытай өчен 2019 ел бик зәхмәтле, авыр караңгы елларның берсе. Чөнки аның ире юл һәлакәтенә очрый. Шуннан соң аның тормышы астын өскә килә. Ләкин Рината бирешми. Бөтен көчләре белән ирен аякка бастырмакчы була. Барлык көчен куеп тырыша. Һәм инде аңлаганлыгыча, без бүген Ринатага кунакка барабыз. Без Ринатага кунакка килеп җиттек. Рената, сәлам. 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 Яшерен батырын түгел, әлеге фатирны син арендага алып торасың. Әйе. Ничек шулай килеп чыкты? Нинди сәбәпләр? Бу сәбәпләр инде бик ачык сәбәпләр. 2019 ел мин моның турында бер генә тапкыр әйтмәдем, сөйләмәдем дигәндәй. Монда яшерен бер әйбер дә юк. Ирем аварияга эләккәннән соң менә шулай туры килде. Квартирасыз, машинасыз калырга туры килде. Бу әлбәттә инде бүгенге көндә шундый авыр булса да, әйме менә үзегез беләсез, фатирлар күпме тора бүгенге көндә арендага алып яшәүдә. Миңа калса, бу ниндидер шундый авыр период әйме минем тормышта. Мин моны әлбәттә шуның өстендә эшлим. Шушындый фатирлар үземнеке булып яшәргә ясын иде дигән теләктә. Синең максат инде. Рената, 2019 ел сезнең өчен бик авыр ел булып чыккан, ниме бит? Аварияга эләккән ирең, син социаль челтәрләрдә әйтеп киттең, ничегрәк име, ләкин кем гаепле әлеге аварияда? Бу аварияда мин аны дөрес социаль челтәрдә генә үземнең сөйләдем. Минем ирем гаепле. Ни очраклы шулай булган, без әле дә аңа җавап таба алмыйбыз. Регистраторлар кызганычка каршы, ул бит инде 2019 ел 25 октябрь көне юл һәлакәтенә эләкте. Моның күреп торучылары да ничек дип әйтим инде, очевидец дип әйтгәндә, русчалатып булды. Мин социаль челтәргә чыгаргач, миңа язып җибәрде директка. Без бу аварияны күрдек, абыем белән бара торыйк дип инде. Туп-туры юлдан резко гына сул якка очып чыга. Бу Чаллы-Казан арасы. Һәм инде фурага килеп бәрелә. Фура шул ук моментта дөрләп яна башлый. Аның водителе сикереп чыгып өлгерә пассажир ягыннан. Минем иремнән инде килеп бәрелгәч, ул как раз үз ягына килеп бәрелә, водитель ягына. Моның төбе тамыры белән бер көпшәгә чыгып оча, янда ул нигенә түгел, теге көпшәгә генә түгел, прям теге железкалары белән. Ул фура астында анысы яна, минем ирем инде ниде, тәгәрмәчтә дальше китәтегендә бәрелеп сугылып, ничек ул как раз мост, ничек ул мосттан бәрелеп төшмәгәндер күпердән. Бу белмим, шундый повезло. Менә регистратор турында әйттем, белмибез нәрсә булган, әйме. Фурада ул регистратор булган, ул дөрләп янды инде әлбәттә, бөтен хозяинның бөтен әйберләре белән. Безнең машинада регистратор әллә булмаган, әллә булып кая киткән, ул аңлый алмадык без. Андый вакытта бит инде кем теге мин инде бик бирелмәдем, миңа иң мөһиме шул иремне чыгарырга иде шушы ситуациядән. Һәм инде шул юл һәлакәтен күрүче менә шы егет миңа язып җибәргән директка. Ялгышмасам, исеме Рамил. Мин аңа бик рәхмәтле, ул миңа бөтен әйберне поэтапно дисәң дә була сөйләп күрсәтте. Булар Шәледән бергә кайткан булганнар икән. Шәледән шушы юл һәлакәте очраган җиргә кадәр. Минем ирем инде туп-туры юлдан кайткан килеш, менә шулай резко теге сул якка чыгып китү буларга да бик
Сейір тойылды. Әйе, мындады, ол менің ішмейдірей, тортмейдірей, мындады алкогольға бәйләніш yok. Бу меңа қалса түгер Рамил әйтуі бойынша да енді яки ол йоклап кетті. Потому что бу иртә белән иде име, бу юл хәрәкәте булды. Сәгать ничәдә бу? Сәгать иртә белән 7-8 туларак менә шул 7 белән 8 арасы. Юлда менә теге яңгырлы дисәң, яңгырлы түгел, шып-шыма, туп-туры юл, менә коры дип әйтгәндә име. Әйтәм бит нәрсә булган бер кеше дә белмәй. Яки инде телефонга ничектер кирип китепме, или телефон шалтырап телефонны алган моменттамы, төшеп киткәнме, ул аңлый алмыйм. Менә ниндидер нәрсә килеп чыккан инде. Әлеге фаҗигале көннән соң 4 ел үткән инде якынча шулай бит. Менә бүгенге көндә нинди прогресс бар? Нәрсә үзгәрде гомумән? 4 ел эчендә әлбәттә инде бик зур прогресслар, ул инде әйтеп киттем бит, сөйләшмәгән иде әйме. Ты была нежная моя, единственная моя, милая моя. Инде бүгенге көндә инде сөйләшә. Сөйләме төгәл чиста саф булмаса да, сакау моментлары бар инде сөйләшкәндә, теге аңлашмыйча кала торган сүзләр инде. Ты что будешь делать сейчас утром? Заниматься? Да. Уйлары буенча, памяти буенча дип әйтик инде, ул аварияның бүгенге көндә белми ничек булганын әле дә. Ул мин сиңа күбрәгендә әйтәм әле, ул нинди машинада йөргәнен дә белми. Исендә түгел, нинди бизнес белән шөгыльләнгәнен дә белми. Әле миңа беренче вакытларда әйтәдер, без кайчан өйләнешәбез синең белән дип. Мен әйтәм, матурым нишлисең соң дим инде, 14 ел була бит инде менә быел да безнең бергә гаилә корып җибәргәнгә. Ул безнең туган көне булды, анда да инде менә 11 яшь тулды улыбызга белә дип уйлыйдыр, 11 яшь тулганын онытылып китә менә шулай. Улым сиңа ничә яшь әле дип инде без аңа безгә сораулар биргәндә, без аңа җавап кайтармыйбыз, без аннан тагын да шул үзе биргән сорауны аңа бирәбез. Исеңә төшер әле ничә яшь синең улыңа тула дип инде менә шулай итеп башын эшләтергә тырышабыз инде. Йөрү буенча бүгенге көндә дә аягына баса алмый, кызганычка каршы. Үзе хәрәкәтләнә алмый. Киләчәктә менә Врачлардан да сорыйбыз, алар да әйтә алмый. Алар вообще гомумән алганда үлә дип уйладылар барысы да. Һәм инде безгә ел ярым үткәннән соң мин аны сөйләп башлаган идем инде. Әйттеләр, оказывается, минем иремне органга алып кайткан булганнар. Biz моны ел ярым үткәннән соң гына белдек. Мин уйлаган идем инде, бәлкем мин дөрес эшләмәгәнмендер, миңа бит инде бик күп кеше әйткән иде, үлгән булса җылар идегезне онытылыр иде, бу үзе дә мучиться итә дип инде шул сүзләр минем бик каты йөрәккә кергән иде. Мин бит инде бик күп көчне куйдым, мин дип әйтәм, дөрес, мин бик күп врачлар белән инде әйме теге сөйләштем, гел булай итеп карыйк дип инде. Һәм тартып чыгардык дисәк була теге дөньядан инде. Шуңа мин моның өчен бик нык борчылган идем. Врачлар шулай дип әйткәннән соң мин 2 көн дине җыладым. Бу җыладым беләсеңме нәрсәдән? Аллага шөкер, мин дөрес эшләгәнмен дип. Ел ярым эчендә мин үземне гаепләгән булсам, әйме, мин моны тартып чыгардым, нәрсәгә кирәк? Ул да газаплана, без дә газапланабыз дип инде, әйме, без теге газапланабыз дип үзең беләсең инде, әтиәнисенә дә бик авыр, әйме, баласын шундый, әле ул бит минем шундый таза, матур, чибәр, әйме, шундый менә фигура, менә әйтеп бетергесез юк, беләсең, мин бик нык гашык идем үз иремә. Мин аны белмим, мин аны көн сайын ул миңа менә гел яңа кеше кебек күренәдер. Шуңа да безгә бик авыр аны менә шундый дәрәҗәдә бүгенге көндә күрергә. Шул ситуациядән шул сүзләрне ишеткәннән соң 2 көн мин сөенеп җыладым, Аллага шөкер. Менә үзең уйлап кара, сиңа иреңнең пустой телосын чыгарып бирәләр һәм син аны күмеп куясың, органнарын бүтән кешегә утырталар. 4 ел дәвамында ул кеше уже менә яши. Мин шул вакытта колымны селтәгән булсам,
әниләре, абыйсы кулын селтәгән булсалар, әйме, бәлкем ул безнең арада булмас инде. Аңлам шымда киемнәр бар. Әйдә костюмларын карап китик. Әйе, син, конечно, мине бик теге ниттең әле. Гардеробыңа кирип, костюмнарны карыйм дигәч, мин югалып калдым әзрәк кенә. Ну, әйдә, рәхим итегез. Бу минем гардеробымда әлбәттә квартир бәләкәй булгач ярты әйберләремне мин кайтарып куйдым әниләргә, авылга. Монда менә бары тик менә бүген кия торган шундый менә җәйге киемнәр һәм минем бер-ике концерт костюмым монда. Нәрсә кызыксындыра сезне? Минем Әйдә костюмнар. концерт костюмнардан башлыйбыз. Концерт костюмнары. Иң яраткан костюмымнан китәм инде мин әйме. Бүгенге көндә ул менә шушы костюмым минем. Каян алдың? Ничә сум яки тиктерттеңме? Бу костюмны мин алдым безнең Казань Молда, Берлин дигән яңа кибет ачылды. Шул кибеттә күп кыйбат булды микән бу? Мин бәяләрен әйтә алмыйм инде менә дөресен әйткәндә. Якынча юк кыйбатрак 30 ничә мең иде буга ел. 30 меңнән якынча әйе. Менә шушы, моның эчендә инде топ. Бүген көндә менә ул мин аны кидем, кожаный топ мин монда киям. Һәм инде туфли монда моның шалбарның резинкасы бар, шул резинканы туфлидан чыгып, современ стиль ясыйм. Әнә теге кара. Ой, бу кара костюм. Еш киясең аны. Әйе, мин аны еш киям түгел, бу минем беләсезме, нәрсә дип әйтим әле. Моның эчендә күлмәк, бу минем TMTV премиясына тектерелгән иде. 2018 елдамы, ялгышмасам 2019 елда TMTV премиясына бу инде шундый накидка, моны кеше эссе дип уйлый, дөресен әйткәндә бу бик җиңел. Моның белән теге җырламыйсың. Но бу стиль дөрестән дә безнең татар эстрадасына хас түгел. Мин бу бик үзенчәлекле шушы костюмны бик яратып киям. Бүгенге көндә инде мин аны шушындай топ белән менә киям, әйме бу топ. Һәм шушы топ эчендә менә шушы хәзер менә шушы шалбар инде монда. Менә булай. Киләү. Вот. Нашлай, монда да кара туфли белән киям, монда инде алкалар әлбәттә, прическа, үз дополнениялары бар инде, аксессуарлар әлбәттә. Һәм инде әле менә күптән түгел генә иремнең сеңлеккә кияүгә чыкты. Беләсезме, менә тормышта шундый хәлләр икән, әйме була. Менә дөнья түгәрәк дип әйтәләр бит, әйме земля круглая. Дөрестән дә шулай икән ул. Тойда беләсезме, минем иремне машинасыннан тартып чыгарган гаишник шул туйда булды. Ул килеп, җылап, мин бит бу дәрәҗәгә кадәр безгә үлә дип әйткәннәр иде, дип җылап, кулын кыстым ярыймы, дип кулларын кысып, минем иремнең шушындай дәрәҗәгә җитүенә бик нык сөенде. Ул сөйләп күрсәтте инде ул нинди хәлдә булганын, андый аяклары да сынып борылып беткән иде ди. Башы уже ярылып ачылган булган башы, шуңа бүгенге көндә дә ул менә үзе хәрәкәтләнә алмый. Мин инде моңа без бик инде күп көчне куябыз. Әйме, сез аны караучылар да минем социаль шелтәләрдән күреп тора. Башы ачылган булган һәм сиденьега ябышкан булган. Без инде аны ди, без все, үлде дигәндә менә бөтен саны хәтләнгән булган, беләсезме, шуның кадәр. Шунда менә җылап җибәрде. Шушы туйда безнең кияүнең дип әйтик инде туганнары арасыннан булып чыкты менә шул гаишник. Беләсезме? Монда шаккаттык дисәк, шаккату бу бер төрле простой сүз генә бу ситуациядә. Шуннан да дөнья түгәрәк. Шуннан да дөнья түгәрәк. Әмне Рената, шуннан соң авариядан соң скорый алып китте. Әйе, бу беләсезме ничек булган? Мин бит инде ул 25 октябрь көнне Уфага китергә тиеш идем. Мин монда концерт Марат Шайбаковның концертында 3 көн чыгыш ясарга тиеш идем. Без бергә барырга тиеш идек. Мин инде моңа иртә белән шалтырата башладым. Трубканы алмый. Аның кадәр булганы юк иде. Менә сәгать 10да без юлга чыгарга тиеш идек. Мин инде соңгы тапкыр шалтыратканда миңа җавап кайтардылар. Бу сезнең ирегезме дип. Мин инде әлбәттә анары менә шул окра миңа сөйләп күрсәтте. МЧСниклар эшкә барган булганнар, бу Мамадышка килеп җитә, Уразбахтина дигән нидә инде геолокациясен әйтәм инде, Уразбахтина дигән
Авыл була бит инде лайме. Шунда булган бу юл һәлакәте Мамадышка МЧСниклар эшкә барганнар үз машиналарында. Менә шундый менә повезло. Рөстәм бугай исеме шул әйтеп күрсәтте, булар чавып килгәннәр сразу минем ирем яныма. Ул инде телен йота башлаган булган. Алар аны телен тартып чыгарып, башын әзрәк туры әйтеп куйганнар, инде башыны артка киткән иде ди. Монда инде менә шул егетләрнең дә булышлыгы тигәндер дип уйлыйм. Беренче ярдәм күрсәткәннәр. Аннары инде МЧСниклар килеп әлбәттә, аннары инде скорый машинасы алып китеп, аны Мамадышта 7 сәгать якын операция ясадылар, транспортабельный итеп ясадылар минем иремне. Вертолет Казаннан, РКБдан вертолет килде сразу. Вертолет белән менә 7 сәгать операция ясатканнан соң вертолет белән алып киттеләр аны монда РКБ больницасына безнең. Дөресен әйткәндә, мин бу ситуацияга кадәр мәетне беренче тапкыр гына күргәнем булды үз гомеремә. Ул да булса минем әниемнең бер туган апасы, минем иң яраткан апам үлеп киткән иде 1 ел алдан. Мин шул вакытта гына менә күрдем Гөлфия апаны, урыны җмакта булсын. Һәм инде минем ирем аварияга эләккәч, мин ирем дә шундый ук битте сөйде. Тирмәйет иде. Менә дөресен әйткәндә алып чыктылар. Менә аны бит инде больницадан чыгарып, нигә скорый машинасына ниткәндә, грузить иткәндә минем иремне. Мин урамга чыгып, аны күрәсем килгән иде. Менә киноларда күрсәтәләр бит, акырып җылыйлар. Мин аны уйладым, ул шуның кадәр менә наигранныдыр дип әйме, андый моментлар. Ул менә үзеңне андый вакытта контролировать итә алмыйсың икән. Анда менә бөтен эмоция, бөтен ичке дөньяң тышка чыгып төшә. Мин анда ничек акырганын, мине тоталар, мин акырам, мин җылыйм, янына керт тидермиләр, потому что ярамый. Әле генә операциядән чыгып, менә шулай вертолет белән аны алып килделәр Казанга. Бүгенге көндә сез аерым яшисез. Сәбәпләр бардыр, име бит? Аерым яшәү бу бит инде мин моның турында да берничә тапкыр сөйләгәнем булды. Моны абыйсы карый бит инде, безнең шундый сөйләшү барлыкка килгән иде. Кем карый дип инде больницадан чыгарганда кирәк бит инде каядыр барырга, үзегез күреп торасыз, фатир минем арендада, әйме. Монда инде бер бүлмәле генә квартира, кичкенә дигәндәй. Аны бит инде җуындырырга да кирәк, ванна вариант түгел. Үзе бөгелә алмый, сыгыла алмый, бүгеп тә булмый, әле аны соны да каткан дөресен әйткәндә. Массажлар ясап да үзе менә хәрәкәтләнмәгәч, гел селкендереп торырга кирәк инде. Шуңа без шундый, мин дөресен әйтәм, әтиянисенә, абысына әйттем, мин карыйм иремне. Только шул очракта сез минем тормышымны, иремне аякка бастырсагыз һәм минем балага булышсагыз, мин бит инде эшли алмыйм, аның белән генә утырам, әйме. Динә, мин дөресен әйткәндә яши аладырым сбордан сборга. Кешедән акча җыеп. Алай һаман җыеп булмый бит. Алай һаман җыеп булмый бер. Аннары бит һәр кешенең үз тормышы, һәр кешегә тормыш бирелгән. Аннары тияниләре абыйсы әйтте инде, без аннан баш тартмыйбыз, әйе. Без аны алып кайтабыз, аларның үз иләре, Шалы янында бер поселокта яшиләр алар, анда үз иләре бар, иләре зур. Алар инде аны алып кайтырга булдылар шунда өйгә, анда мунчалар да, менә шулай иттереп инде больницаларга барганда инде әлбәттә без бергә. Мин бүгенге көндә инде хәзер баштарак атна сайын улым белән уку бетә дә кайтып китәбез, уку бетә дә кайтып китәбез. Бүгенге көндә инде әлбәттә мин хәзер еш кайтканым да бар, сирәгрәк тә булып китәйм кайбер вакытта. Моның сәбәбе дә бик зур көчле. Бер генә тапкыр әйтмәдек бу тапшыруда, мин бер нәрсәсез калдым. Мин харомалар белән, әйме, миллионнар белән калып, аны әтиянисенә кайтарып тапшырган булсам, әйме, мин үземне әлбәттә санар идем, дөрес эшләмәдем дип. Бүгенге көндә дә эгоист дип әйе, бүгенге көндә дә мин аны ташламадым. Ташламаячакмын да, мин моның турында да инде бик күп интервьюларда әйткәнем булды. Үземнең көчемнән килгәнчә мин булышаячакмын, һәм инде бергә булаячакмын. Ни өчен дисәгез, ул да мине бик нык ярата, һәм инде әле бүгенге көндә дә ул миңа шундый әйтеп куя: "Син мине ташлап китмисеңме?
Аңлаянсыз дейме? Аңлайын да, әлбәттә, сен мине ташлап китмисеңме дип инде менә шундый әйтеп куйганда, йөрәккә бик авыр инде дөресен әйткәндә. Инде дөресен әйткәндә, Динә мин ташлап китәсе булса, 4 ел эчендә яшәмәсен була әйттереп. Әллә кашан ташлап китер? Инде әллә кашан ташлап китәр идем, әлбәттә, һәм дә инде үз менә минем Инстаграмны карап торучы подписчикларым минем әйме барысы да белә, мин ахыргы вакытта аны бик сирәк күрсәтә башладым. Сирәк күрсәтүнең да сәбәбе бар. Бу безнең гаилә эчендә генә аңлашылмаучанлык килеп чыкты. Миңа шундый бер-ике сүз булды, син Сагир аркасында гына Син пиар дип әйме. Хотя мин теге үземнең гел ничек дип әйтим, мин бөтен үз көчемне куйдым, әйме, мин бик бирелеп яшәдем. Ул кешегә миңа шундый сүзләр әйткәндә, миңа бик авыр булды. Әтиәнисе әйттеме? Юк, әтиәнисе түгел. Якын кеше. Якын кешесе әйем. Һәм инде әлбәттә миңа бу бик авыр булды. Һәм мин үземә алдым. Мин бүтән сбор ачмыйм. Инстаграмда күрсәтмим. Минем дә тормышым бар. Минем тормышны уйлаучы булмады ул вакытта. Мин күпме бирелсәм дә, мин барыбер дә ничектер менә кырыйда калдым диммесең, дөресен әйткәндә, 14 ел эчендә мин дә миңа калса заслужила, наверное, уважение. Аннары инде ел ярым үткәннән соң без бит инде бик күп еллар үттек. Реанимациядә ятты инде ул 2 айга якын, ярты елга якын сөйләшмәде. Мин инде монда дөресен әйткәндә кемнәрне генә күтәреп бетермәдем, кемнәргә генә мөрәҗәгать итмәдем. Муллаларга кадәр дә мин чыктым, мулла килеп реанимациядә укып китте. Минем иремә берничә тапкыр, беләсезме, ул менә 2009 елда Рөстәм хәзрәт безгә никахны укыган иде. Мин монда анда РКБ янында мәчет бар бит әле, шул мәчеткә шалтыраттым да, мин әйтәм, миңа бер мулла җибәрегез, дип инде реанимациягә килеп укытырга кирәк иде. Ул вакытта минем ирем бер хәрәкәт тә бирмидер, давлениесен үзе тотмый, үзе суламый. Врачлар килеп күзен булай ачып, фонарик белән яктыртып карыйлар, на реакциясе теге күзенә нәйме? Зрачогына реакция юк, менә әйтәм бит, тере мәет ятадыр. И шулай итеп бу хәзрәтне җибәрделәр бит инде. Мин әле белмим, Рөстәм хәзрәт икән, мин җылап беткән, мин инде каждый миңа нинди генә ситуация, нинди генә момент булмасын, мин инде моңа теге бер нигә җипкә, бер чәчкә, волосинкага тотылган кебек һәр ситуацияне шулай кабул итәдер инде вакытта. Мин Рөстәм хәзрәт кирип укып чыкты да, чыгып маскаларын салып, ул вакытта пандемия алды бу. Маскаларын салып, киемнәрен салды да, булай уже садакамны алып барып, кулым булай тотып, күземне күтәрсәм, Рөстәм хәзрәт тора минем каршымда. Ровно 10 ел безнең никахны укыганына беләсезме? Мин инде әлбәттә җылый башладым. Рөстәм хәзрәт, мен әйтәм, сез исегездәме, сез безгә Кул Шәрифтәме әйтәм, никах укыган идегез. Мин әйтәм, белмәдем сезнең монда киләсегезне. Бу бит әйтәм, Аллаһ Тәгаләдән безгә әйтәм, шундый зур көчле бүләк, беләсезме, әйтәм, зинахар өчен әйтәм, бар көчегезне куеп укыгыз, бөтен белгәнегезне укыгыз, иремә дип инде. Беләсезме, шушы ситуациядән Рөстәм хәзрәт белән без номерлар белән алыштык, хәбәрдә булдык. Ул реанимациягә гына 3 тапкыр килеп укыды минем ирем янына. Һәр килүе минем иремә ниндидер адым бу дөньяга тартып чыгарырга аны. Мин аңа гел кирип реанимациядә без абысы белән по очереди менә шулай керәдик. Без аны калдырмадык. 12дә реанимация ачыла, сәгать 5тә ябыла. 12дә ишек төбендә без уже көтеп торадыр. Мин керәм. Мин перерывка чыгып китәм, абыйсы керә. Менә шулай итеп чередовались, беләсезме? И 5тә безне еле куалап чыгарып җибәрәләр иде. Әле анда да мин медсестраларның номерларын сорап, исәнме, исән түгелме, бер генә сообщение миңа язып җибәрегез дип, төннәр буе мин сообщение медсестралардан көтәдерим. Аннары иртән җитә дә, опять китәбез, абыйсы белән тагын больницага килеп утырабыз. Иртә белән 8дә РКБга, чтобы вы понимали, ишекне ачалар гына, без уже кирип утырабыз, ә безне 12дә генә кертәләр. Минем йөрәгем чыдамыйдыр өйдә утырырга. Без 8дә килеп утырабыз, 12гә кадәр коридор саклыйбыз. Мин бүтән душамны аңа җибәреп тордым. Менә стена аркылы гына утырдык без аны көтеп инде. Һәм инде Рөстәм хәзрәт беренче тапкыр килгәннән соң, ул баш бармагы белән менә булай сигнал бирде миңа. Миңа врачлар ышанмады.
Башы китте дип уйлый башладылар минем турымда. Миңа калса инде юк, ирегес булай керә дә, башы белән селти дә, врач чыгып китә, керә дә, башы белән селти дә, чыгып китә. Сезгә күренгәндер, ул алай бармагы белән селкетә алмый, андый дәрәҗәдә түгел ул, сопраларын үзләренең бар инде шундый теге уровеньнары, әйме, комадан чыга торган. Ул һаман комада иде бит шул вакытта. Аннары икенче тапкыр килеп укыганда Рөстәм хәзрәт килеп укып китте дә, үзе давлениесын тота башлады, препаратны алып аттылар. Башта препарат белән генә давлениесын тоттылар аның. Бик инде ул препаратларга да бик күп акчалар да китте, врачлар да бик инде ярдәм иттеләр. Өченче тапкыр килгәндә ул күзен ачты. Дүртенче тапкыр килде ул, менә как раз пандемияга безне ябып куйдылар уже, әйме бөтен кешене. Но без анда уже 7нче горбольницада идек. Шунда килде, как раз җомга көн укып китте дә, бу ярты елдан соң инде 4нче тапкыр менә чакырдым. И менә шул ровно ярты елдан соң Рөстәм хәзрәт укып киткәннән соң җомга көнне перед пандемия, суббота пандемияга яптылар. Җомга көнне укыды. Минем ирем беренче авазын әйтте. Дип тавыш бирде. Минем ирем ул әйтәм бит, ул менә шундый хәләл тормышка тартыла башлаган иде. Эшмәде ул, мин гомумән алганда тартмады гомер Кем буенча. булып эшләде профессия буенча? Ул профессия буенча гел үзенең бизнесы бар иде инде, үзе строительствода, командалары, тегендә монда йөрде инде. Теге эшләмәде түгел, эшләде, гел үзе тырышты. Монда эшли, тегеннән тартып карый. Моннан үзегез беләсез, бүген көндә селкенмәсән бер нәрсә дә булмый. Менә шулай итеп, шундый менә мини история. Әнә малайың нинди, малайың турында сөйләшгәли. Исеме Арсен, миңа инде бик күп, миңа бик күп кешеләр әйтә, сезнең ирегез татар түгелме соң? Түгелме ни дип инде. Мен әйтәм, әлбәттә татар. Менә миңа ошады менә шул исем, белмим, әйтә алмыйм. Мин аны Инстаграм булды, интернетта таптым. Теге татар современ исемлекләре эчендә инде, һәм әтисенең дә бит инде исеме Сагир. Менә без татарларда Тагир, аныкы Сагир, әйме? И менә Арсен Сагирович ничектер менә созвучно булып куйды да инде, менә шундый исем куштырырга булды. Нинди ул нәрсә белән шөгыльләнә? Ой, ул безнең шундый йомшак күңелле малай булып үсә. Шундырысын гына әйткәндә, аның бөтен эчке дөньясы ул минекедер инде. Менә бик тиз ранимый, шундый менә инде мин аңа әти воспитаниесында бирергә тырышам, әни воспитаниесында бирергә тырышам. Бик акыллы, бик тәртипле, бик тыйнак, бик киң күңелле бала булып үсә ул безнең, Аллага шөкер. Мин бик горурланам үземнең улым белән. Һәм инде тышкы кыяфәте инде әлбәттә нәкъ әтисе. Нәкъ әтисе кечкенә вакыты, менә әтисенең шундый рыжий оттенок чәчен алды инде ул. Миңа менә тышкы кыяфәте белән кызганычка каршы охшамаган. Ничек синең балачагың үтте? Яңа шул турында сөйләп киткәле. Минем балачак ничек үтте? Бик бәхетле балачак булды минем. Эшкә бик бай балачак булды. Инде энеләрем, сеңгеләрем белән мин олы апамнан соң безнең олы апам белән 12 яшь ара безнең. Ул инде кияүгә киткәч, мин менә олы апа буларак өйдә калдым. Миннән соң инде сеңлекәшем туды. Аннары энекәшем туды. Мин аларны инде карап үстердем үзем дисәң дә була. Мин теге олы апа буларак, әни миңа гел кечкенә вакытта менә шуның кадәр язып чыгып китәдер. Список эш, мин нәрсә эшлим, нишләргә тиеш, көтү кайтып, сыер савуга кадәр дөресен әйткәндә. Димәк, синең сыер савганың да бар. Әлбәттә, сыерда сауганым бар. Инде гел әниләргә җиләк тә җыям, дөресен әйткәндә, мин хәзер җиләк җыярга гомумән алганда яратмыйм. Ниндидер асадык калганмы соң минем ул клубларга чыгар алдыннан әниләргә обязательно
жұмға не алып қайтарға керек пішен. Аны пішен үстіне тұтырадырайық. Ол бет енді өзің білесің, мұншаларға кірмейші клубқа шығып кетмейсің дегенде, онда бүтін бір пішенненсің. Міне шындай қызық балашақ болды, ішке тұпланған, ішке, мен әлі бәпкелер қорыйды. Біздің ел сайын бәпкелер боладыр. Мен енді қазір бүгін күнде әнеге әнемейдім. Бәпкен алсан, енді менің ұлыма әлеге. Әлі бұйыл міне бірінші елдір, әне бәпкелер алмады. Шыңға қалған елдар борысы да қоғаз, бәпке, мәшілер білен бірге өстік. Сіз енді ішлеп өскен кіші? Әлбәтте, ішлеп өскен кіші. Бек ұзақ зондовое питание еді, аның зонд ошағына бұрыннан тұрып күттіғіп, шыннан ғына ашаттық енді біз анда да меңа гастростомы қойық, напрямую желудығын тишерге мені көп уговаривать еттілер, но мен аңа рұқсат бермедім, не үшін дейсәгіз, ол бет енді тағын бір тишік организм, тәнді деп әйтегейм, аны бет әлі түзәтәсі де бар, ол тишік нетмәсін, өлікләмәсін үшін. Аның пролежіні бек зор еді, крестецінде, мәнімнің қадар пролежіні да, аның әлі да фоткалар бар, қорарға қорқыныш дүрісіңін әйткенде, ол кішінің тәні шірісі, это просто ужасно. Әншікіне тозарды нешік пролежіні бітірдік? Пролежіні бітірдік 2 ел ішінде, ол бек тез шірей башлы екен, әлі ол қарап та дейіне. Қарап та, жуып та, пролежін. Ну, пролежін білен түшті реанимациядан, конечно. Менде кішкенегіне еді ол, ол ішке кірі екен. Тез тарала ішті, бұл нее? Бұл нәрсесі енді болячкасы кішкенегіне болып тұра. Аны ол бұлай тұрып тишіле башлады, как будто червяклар ерген көбік білесіме, аны кесіп алдылар да, ел тағымда жайылды міне шылай. Ішкі бүтін өліклеген, тішерген нәрсесі көрініп тұрды. 2 елда мұнда біз мұны бітірдік, мұнда енді врачлар да ердем етті. Біз бет енді реабилитацияға ел ярым ішінде мен аны үйге алып қайтмадым. Мен ашыл пролежінің арқасында. Мен әйтен бет больница елларын мен өзім гіне білем. Мен ел ярым өзімді абысы енді в основном аны білен түнге қаладыр. Башта енді абысы келгенше мен болдым больницада, ерте де, кеште, түнде, анда суткалар бойынша. Анар абысы ішін ташлап келді абысы, уже көріп тұралар, мен уже бір өзім не справляюсь дұрысын әйткенде, тарта алмайым. Әлі бет ақшасын да табырға керек. Врачлар білен де сөйлешерге керек. Қалдырып та кетіп болмай. Трахеостомы тұрған жерінен еткіріп шығаратыға трубкасы тұрадыр. Аны шестартырға керек. Аны гүл қарап тұрған. Аны вовремя шестартмасан қылқынып өлі ала. Міне шындай моментлар бек көп болды енді. Менің бүгінгі күнде дұрысыңын әйткенде бар кішілер, кімдер білен мен ішлейм, кімдер мен мүрәжағат еті. Стилист боларақ әйе. Мен аларға киімдер болшақ енді, оларға міне сезон болса енді бірер, например, қашайым, стилизовать етем. Анда алардың запрослары бар енді, әлбәтті ол запросларға мен ярарға тырышам. Анар нендегіне бәйремлерге бармасын, міне Голливуд вечеринкасы болды көптен түгілгіне. Мен аларын шол вечеринкаға жидым. Көптен түгілгіне әлі міне бір неше отна деп етсек кіне бола тойлары болды. Мен аны тойларына жидым аларыны. Ири білән бірге хам шулай меңа ұшый. Меңа бек ұшый. Оказывается, киім арасында мен шулай ішлеп, ізләніп, табып, киіндіріп, қарау, келешеме, анары енді аксессуарлар білән шуны дополнейтерге. Бүгінгі күнге қадар мен өзімді стилистларға мүрәжағат етедірейім. Қазір шундай ойға келдім. Дұрысыңын айтканда мен қазір Мәскеу стилистларына шыға башладым. Әлі алардың бәйелерін текшірем дегенде, нешік нәрсе? Яқынша әлі бүгін күнде әйті алмайым, бұл әлі бірінші адымдарымны башладым ғана. Не үшін дейсәгіз, енді көбісі мені біліп тұра менің шошы ирім аварияға әләккеннен сын, барлық костюмым шалбарлы болып кеттілер әймін. Нәрсе білен бәйлі? Меңа қалса, бұл білесің меңа нешіктір оңайларақ түгіл. Нешік деп әйтейм. Мен өзіме ир кіші образын киіп қоямдыр. Бұл мені нешіктір меңа қалса күлмәк бетін олдығы женственность, нежность бетін дәйме. Әміна шалбарда мен өзімні нешіктір увереннарақ тұтам. Аңлашыла. Мен бизнес турында да сөйлешіп кеттік. Һәм аңлауымша сен НЛ
белән шөгыльләнәсең, Әйе. шөгыльләнгән идеңме? Шөгыльләнәм, әйе, бик эшкертен шөгыльләнмәсәм дә, мин аның продукциясе белән кулланам. Ваннада күргәнсездер инде, косметикамда минем. Барып җитмәдек. Менә анда керсәгез күрәсез инде, барлык минем косметикам, уходовый косметика, бизәнә торган косметикаларым барысы да NL компаниясыныкы, миңа бик ошый. Булай үзем төгәл кирип китеп әле алай эшләмим. Минем бар инде команда үземнең, алар эшлиләр дисәң була инде төпләп. Шушы NL-дан башка мин әле вокал тучысы буларак та школа вокалы да вокал дәресләре бирәм. NL гомумән акча китерәме ул? Әлбәттә китерә эшләсәң. Һәрбер әйбер, һәрбер эш, һәрбер селкенү ул һәр вакытта да акча китерәчәк. Бу инде кешедән тора. Син аны нинди уровеньда, нинди дәрәҗәдә эшлисең килә ул профессиядә. Аңлыйсыңмы? Шуңа монда NL-да әлбәттә күбрәк селкенсәң, күбрәк кирип китеп эшләсәң, акчасы менә булай. Ничек син кирип китеп эшләмисең? Сәбәбе нигә? Сәбәбе моның юк. Белмим, наверное, мин продажник түгелдер. Анда бит гел менә сатырга кирәк, сөйләшергә кирәк, команда белән эшләргә кирәк, мотивировать итәргә кирәк командасын. Мотивациядан тора. Вакыттан түгел, минем үземә мотивация кирәк. Мин мотивация үзем әле көчкә әйтәм бит, менә үземнең карьерамны, үземнең тормышымны аякка бастырып киләм, шушы ситуацияләрдә. Акча мәсьәләсенә килгәндә, каян табып бетердең шуңа кадәр акча? Акча мәсьәләсе беренче вакытта үзебезнең әлбәттә инде җыелган акчалар бар иде. Ул акчалар менә бөтенләй кирип китте. Без бит инде шул фатир алып, ремонт башлап, шунда кирип яши башларга тиеш идек, шундай уйлар белән йөридек. Әлбәттә, бөтен бар булган акчаны максималь рәвештә. Мин бит инде гел уйладым, реанимациядән чыгада, мин аны үз аягымда алып кайтып китәм дип өйгә. Мин бит инде ахырга кадәр ышанмадым, бездә шушындай менә реабилитация юлы көтә дип алда. Һәм инде анары миңа инде дуслар да, коллегалар да ник ачмыйсың син сбор ачык дип. Беренче, кстати, минем беренче постны, беренче сборны чыгарганда мин бик нык борчылдым. Бик нык. Ул менә шуның кадәр ответственность икән ул, шуның кадәр ул авыр кешедән акча сорауы. Мине бит инде кеше белә, гел ухоженный, аның турында да бик күп сүзләр ишеттем, инде аның турында да хәбәр сүз әйтеп китәм. Аллага шөкер, мин бу юлларны достойно үтеп чыктым. Үземнең көчем хәтле тырыштым. Шушы коллегалар, дуслар, минем подписчиклар, бүтән дус туганнар барысына бүтән телевизордан күреп, радиодан тыңлаучылар, барлык кешегә, безгә менә шушы ярдәм кулы шул вакытта сузганы өчен мин бик зур рәхмәтлемен. Ничә сум җыелды? Беренче, менә әйтеп үтмәдем, беренче бик дулкынландым диде бит инде чыгарырга. Мин аны пост яздым, мин аны җылый берничә тапкыр төшердем. Нәрсәле ул? Сөйләп. Җылый башлыйм да, сөйли башлыйм да, җылый башлыйм, сөйли башлыйм да, җылый башлыйм. Шуның кадәр менә күңелгә тулырлык шундый момент иде. Мин моны с горем пополам яздырдым. Әле бит мин, беләсезме, теге ничек дип әйтим, тагын бер кайта әйтәм, мин уйламадым, что шуның кадәр менә серьезно булыр дип инде, шушы ситуация. Авыр дип, Моны төшереп, постларны яздым да мин бит әле параллельно NL компаниясында да эшлим. Анда менә Гөлназ Асаева, ул минем белән бергә инде. Гөлназ Асаева миңа әйтә, "Идә, давай чыгарабыз." Мен әйтәм, "Гөлназ, чыгара алмыйм." Мен әйтәм, "Кулым бармы?" дим. "Бир әле телефоныңны." Алды да минем шул постны, минем шул видеоны куйды да, всё. И чыгарды. И мин менә шунда калтыранып утырдым. Беләсең, мин 3 төн йоклый алмадым, когда минем картага акча килә. Мен әйтәм, мин бит әле ул моментны белмим дә, ул сбор ничек ясыйлар. Анда мин ничек кешегә отчет ясарга тиеш. Ул бит инде шуның кадәр менә ничек дип әйтим,
бик зур ответственность икән ул. Беренче тапкыр җыйганда алдамасам, алдыйсым килми, мин аны язып чыгардым да инде 300-500 меңгә кадәр җыелды минем. Менә уже онытылды инде, якынча, беренче менә сбор. Икенче сбор безнең булды Три сестры, Московская областьта Три сестры дигән реабилитационный центр бар. Анда барырга чыкканда, мин инде анда уже беләдерим, нәрсә ничек эшләвен. Мин инде әлбәттә беренче шалтыратып сорадым, күпме булачак менә безнең сутки анда, бер суткага күпме. Шул ни белән инде безнең менә 1,8 җыелды. Иң күп менә җыелган акча шул булды 1,8. Шуның нәкъ 1,5 миллион китте реабилитациягә. Менә тютельку дисәң дә була, потому что без анда ай ярым яттык. Аның суткасы теге абыйсы да яткач, үзегез беләсез, аны бит абыйсында түләргә кирәк. Мин әйтәм бит, үзең түлә 2 кеше өчен бүлмә отдельно платный. 1,5 миллион китте менә бер ай ярымга. Уйлап карагыз, 1,5 миллион. Әле анда да безгә түгел булыша алмадылар. Аякка бастырырлар дип ышанган идек, баса алмады ул анда аякка. Хорошо, давай еще один раз правую ногу. Пошли, сгибай. Еще. Види. Аны бик каты мучить иттеләр, конечно, бик каты ул анда газапланды. Но анда бик күп ни алды инде ул менә бассейннарда йөзеп теге өйрәтне иттеләр инде аны. Алар мен бүтүнсү дә нидә бар, шапка профилидә, Инстаграмда Кругляшок реабилитация дигәндә күреп була инде аларны. Шул Три сестрыдагы движениеләрне дип әйтәсем килә. Калган 300 меңе инде менә шул ботокс 90 мең генә тора, салырга ул отдельно әле бу кирәнмидә ул Три сестрыга, әле бу бер генә тапкыр салу ботокс 90 мең. Транспортация. Моннан аэропортка алып барырга, самолетка кертеп утыртырга, самолеттан тегендә Мәскәүдә каршы алу 15 меңгә якын иде. Менә Мәскәүдән каршы алды безнең скорая помощь машинасы, һәм Три сестрага илтеп куер өчен менә алдылар алар бездән 15 мең. Бу барысы да чыгымнар. Булар барысы да чыгымнар. Менә шул 300 мең эшенә менә теге калган 1,8 полторы китте дидем бит инде, 1,5 булды инде, 1,5 миллион. Һәм 300 меңе менә шушы остаточный әйберләргә китте инде, бик күп акча китте. Һәм инде аннан шушы сборларны ачып җибәргәннән соң, әлбәттә, мин инде критикага тап булдым подписчиклар арасында. Сине яратмый башладылар. Яратмый башладылардан түгел, бу беренче тапкыр менә мин сборны ачканда, оказывается, мин бизәнеп сторис төшергәнмен икән, кирфекләр нарощенный икән, тырнаклар минем үскән икән. Мин беләсезме, Динә, оказывается, менә кеше акча сораганда ничектер мөрәҗәгать иткәндә лицемер булырга тиеш икән. Прикинь, менә йөри кешеме бер заман матур булып. А потом менә, ой, миңа сбор җыярга кирәк, дай косметиканы җуып ташлыйм, тырнакны кисим, кирфекләрне тартып алыйм, хотя минем үземнең кирфек үзем күреп торасың. Мин кирфек үстермим. Менә шундый критикага тап булдым. Һәм инде бик авыр кичердем мин ул беренче сборның критикларны, бик авыр кичердем. Сиңа сайбызлармы, директкамы, битеңә бәреп әйттеләрме? Битгә бәреп әйтүчеләр дә булды, җилкәм артында сөйләүчеләр дә булды. Әнә нәрсә дип җавап бирдең син бу очракта? Күбесе мин бит скандальный кеше түгел. Ну, тукта, бу гади кеше шулай дип әйттеме, яки коллегалар арасында? Юк, коллегалар гомумән алганда алар мине менә шулай ниттеләр, наоборот. Этәргеш булдылар, миңа менә шундый крыло ясадылар алар, защита, Бу инде әлбәттә гади кеше. Мин гомумән алганда, Динә үзең күреп торасың, мин кичкенәдән үстем, мине әти белән шулай менә үстергәндер мин аларга бик зур рәхмәтле. Мин шып-шын татар авылында үскән авыл кызы. 11 класска кадәр кирфек буяган кыз түгел мин. Ирен буяган тем более. Мин ул сәхнәгә җырларга чыкканда гына ирен буйдыр, мин монда Казанга килгәндә мин бизәнүнең нәрсә икәнен дә белми идем. Менә абсолютно простой авыл кызы. Инде әлбәттә, әниләр кичкенәдән безне менә ничектер вкус
кертеп өйрәттеләр. Менә шулай киенергә кирәк, менә шулай. Кызым әзрәк үзеңне шулай тот, чәчләреңне булайрак итеп тот. Ул минем кечкенәдән минем каныма сеңеп килгән. Мин аны 11 класска кадәр мин бик шундый тыйнак, бик шундый пример, теге үзендә уверенный булмаган кыз буларак үстем, дөресен әйткәндә. Но минем кечкенәдән хыялым бар иде. Кечкенәдән ул менә монда эштә подсознание дип әйтәләр бит, әйме? Подсознаниедә мин гел хыялланып үстем. Җырчы буласым килә дип, җырчы булсам, обязательно тәхәллүс була дигән минем гел хыялым иде кечкенәдән. Минем әле исемдә дә миңа 6-7 яшьләр булгандыр ул вакытта. Телевизор кашына килеп басадыр инде, мин без бөтен артистлар шулай инде, әйме? Теге дихлофос тотып, дихлофос булды инде, дезодорант тотып, лак тотып, расческа тотып җырлыйдыр инде. Бу инде бер төрле хыял. Киләчәккә нинди планнар? Бәлки бизнес ачасыңдыр. Нәрсә белән куандырасың тамашачыны, үзеңне, балаларыңны, гаиләңне дип әйтәсе килә. Дине әлбәттә һәр кешедә план белән яши инде улаймы, хыял белән яши, план белән яши. Әлбәттә бар планнар, мин дөресен әйткәндә сөйләргә яратмыйм. Мин беренче эшемне эшлим, аннары күрсәтәм, аннан соң инде кайчан килеп чыкты бу минем башта идея, план, аннары гына аны Җиткерәсең тамашачыга. Җиткерәм тамашачыга һәм инде үземнең якын кешеләремә. Әлбәттә минем бар бер уй башта бу иҗат белән бәйле. Мин моны ала бирсә тиз арада булдырырга тырышам. Моның өчен бик зур максатлар куелган. Ничек кенә булмасын, авырмы, җиңелме, мин бу эшне башкарып чыга алырмын дип ышанып калам.